bir нәрсе инде сәүдә оешмасы Кубиялар шәһәрдә мин гел Сабантуймы, кышны озату бәйрәмеме, яңа елмы, алар шуңа карамастан суыкта тәүлек буенча торалар, кибетчеләре өшеп, хатта алар гинекология ягыннан шуна ширләр буладыр. Хатта мин аны Сабантуйга барсам ерактан күрәдерим, аларның теге шатыр дигән шатыры, шулардан карап, менә бу Октябрьский, менә бу Боровецкий, бу Ленинский, бу Ленинский түгел әле, бу Комсомольский, бу Камский, мәсәлән, шул Октябрьский әйттем инде, хатта һәркайсын центральный дип төрлесен аерып торадыр. Шунда, мәсәлән, ул миңа bir вакытта шул Боровецкийның җитәкчесе, ул миңа сөйләшкәндә әйтте, сәүдә ул бер кайчанда инде нәрсә инде урысча әйтмешли, убыточным не бывает ди. Мәсәлән, шулай дип әйтте ул миңа, урысча әйтте хатта. Шуңа күрә мин аны инде тәрҗемә әйтмичә кабатлап тик әйтәм генә. Bir уйласаң, кайдан инде ул? Мәсәлән, алып кешедән арзанрак алып, кыйбатрак сатсаң, бәлки біліп тұрсаң, менә шушындай товар, мәсәлән, халык андый товар белән кызыксына дип. Мәсәлән, үзең җитештерсәң, инде ул менә теге якта мин анда-санда күрсәтеп торам, сөт сатып тора ул. Кибет янында. Күрдегезме? Кибеткә караганда кыйбатрак. Шунда да кеше зарланган була да, кибеткә керми, шуннан киреп ала. Әле бер урыс әйткән, хатта мин ди кибеттән алган инде сөтте кайната башлаган, иреп китте ди хатта. Менә кеше тырыша, чөнки әле шәһәрнең теге ягында бер урам бар, шул урамда хатта бер татар хатыны инде әйтмәгәндә әйтергә бер сүз булсын дип, шунда сатып утыралар. Мин шуларның сөтне, каймакларын вакыты башлагач, ул восстановленный молоко. Мин әйтәм, син акылың бармы, юкмы? Ничек ул, нигә кирәк ул фермерга, әллә каян восстановленный молоко имеш китереп, аны күрмим әллә инде. Шулай дип, тик гаип ягырга нәрсә әйберләр сатылмаса, ачу килеп шул гына итеп торалар. Әле хатта монда сатучылар да бер-берсен товарын гаипләгән була, фәлән-фәләндә яман, минеке яхшы, тегеләй булай, хатта үзләрен инде кайсы вакытта теге оятын саталар, хатта ничектер әйтергә инде, дөрес әйтергә, урысча шулай оста әйтеп салыр хатта үзенчәлекләрен. Була инде менә сынауны узалмыйлар, хатта менә шунда сынау була акча белән. Ул теге шайтан кайсы вакытта төрле ни белән сынап карый кешене. Булмаса акча белән, ахырында алтын белән, аны белән җиңелрәк кайсы вакытта кешеләрне мөнәсәбәтен дә бузып җибәрә арасында әллә нәрсә. Шуңа күрә нәрсә әле вакытында укыгансыздыр Гогольны, как Иван Иванович поссорился Иван Никифорович дигән. Ул теге кергән әле мылтыгына күзе төшкән дә, мылтыкны сат әле, теге юк дип, шунасын берсе сөйләшеп торганда, аны атаказ дип тегене әйткәч, теге күңеленә тирән кирип, ничектер йөрәгенә нәрсәме күңелен борчып, шулай дошманга әйләнеп беткәннәр, хатта алар судлашып беткәннәр. Шуны әйтәс килә. Ул җәмәгать инде дөнья кешене буза, дөнья кызганычка каршы шул һәммәсен дөнья аркасында туганнар арас, әле кайсы вакытта ничә тапкыр анда-санда ишетеп торасың. Ирле хатын, мәсәлән, чәч тарашкана, ул безнең милләттә кешеләр түгел инде. Вакытында мин кирип, ник син анда татарча бер сүз язмагансың, җитәкчедән сораган идем, ул көлемсерәп инде менә шу яри итәм дигән булып, мин инде шул комиссияларда катнашып йөргәч, инде телләр буенча таләп итеп йөридек. Ахырында шулай үзгәртмәде, соңыннан ишетеп торам, хатыны белән араз булып, ул инде кырлышып, хатыны белән бүлешеп, хатта ул теге бер халык, яһуди халыктамы, әллә бер шундый дөньяда танылган бер миллионер, шундый сәүдәгәрме, кемме, шуның сүзләре бар, хатта ул әйткән, менә сәүдә, шул бизнес, ягъни бизнес нигезендә туган дуслык катта артыграк дигән, дуслык нигезендә туган теге бизнеска караганда, чөнки кеше ул дуслыкны бетерә, ул бизнес. Алар ничә кешеләрне күзәтеп тордым, алар бизнеста менә анарга үзенә күбрәк алды акча, миңа азрак дип шулай тотына. Мин вакытында әле монда шушы менә моны ичке эшләр идарәсе, шунда мин алар интервью материаллар язып бергәндә берсе сөйләгән, менә фальшивый визо, вакытта миллиардлар хакны шуны язган име аны. Соңдан алар теге мине прокуратурага чакырттылар. Мин аларга барасым килмичә, барсам да буларны якладым. Әйтәм, мин алардан таләп итеп, мин алардан алдым информация, мәгълүмат, шунасын яздым дип.
аларны якладым, өзім мен депутат булдым, нәрсә куркырга инде. Шуңа күрә ничә ел узгач, алар инде шуны яхшылыкны онытмый, мен барып очрашам аларга. Хатта ул берсе налоговый полиция җитәкче булган. Шунда сорадым бит мен ага. Менә кеше салымнар түли нитә, бер эшмәкәр, аның тормышы уңамы, менә шул мәсәлән шул теге эшләр, эш уңышлы буламы, хәзерге вакытта ничектер инде уңышларга ирешеп буламы аларгамы дигәнем, ул әйтте. Менә тормышка җитә ди тормышка ди, әмма ди артыгы юк ди. Шунда хатта мен әйтәм, бер шундый кызык мизгелләрне, сәеррәк мизгелләрне сөйли аласызмы? Ул әйтте. Менә монда ди бер атасын эшкә алган ди, каралышы дип, теге хезмәт хакын түләми икән ди, ай сайын суза бирми ди. Атасы инде монага ачуланып ди, безгә ди язган хат ди, шул ни ди, шикаят ди, шикаят критика инде, нәрсә гариза язган ди, хатта ни ди. Менә кызларга акча түгә, миңа хезмәт хакын түләми дип. Менә туганнар арасында күрдегезме, акча ничек шайтан кутырта. Әле анда-санда ишетеп торасың, ничә ел элек гәзиттә хатта язганнар иде, бер хастаханамы, шифахананың башмы табибы, хатта элек аның айрым үзенең фирмасында булган, шунда бер малай үсеп килгәч, шул баласын шунда фирмага җитәкче итеп куйган. Инде моннан бәлки ничектер ярдәм итеп торгандыр. Бара-бара малайы хуҗа буласы килгән, монарга ирек бирмәгәнме, шулаймы, ул аны белән бәхәсләшеп, хатта соңдан әле хатны ширләп киткәч, дөньяны калдыргач, бу инде малайына барган, шул көнне инде элек уларны шул теге акча аркасында алар сүзгә килешеп, шунасын бу хатта малайын кыйнаган да, малай аны судка биргән, менә шуннан язган гаризасын алып ташласын дип, ул хатта миңа килеп чыккан. Тегесе ди каршы булган ди, булар әйтишеп, шунасын бу малайын атып, хатта үзендә аткан ди, анда инде кесәсендә кагаз ди, мине хатыным яшул балам белән бергә янында җирләгез дип язган ди. Менә шундый хәл булды хатта. Акча, күрдегезме ул? Алар кеше балайы урамда торган, шул теге пистолетның тавышын ишеткәч, килеп кергән инде бу, кирип караса инде шундый менә урысча әйтмешле картина маслом менә. Шундый җинаят аны атасы кылган, һәм ике шул абысыннан һәм атасыннан аерылган бер мизгел, аның алдынан инде анасыннан аерылган. Менә шундый хәл булган. Акча бүләлмиләр тормышта. Менә шундый әле яңа гына бер хәл булды, хатта анда инде ул милләт кешеләр түгел, бүтән милләт инде, анда хатта ирле хатын бүлә алмаганнар, элек шул теге эшмәкәрләр булып, алар хатта шул теге акча бүләлмичә, ул ире аны инде атканмы, бер нәрсә әйткән иде, әйе. Һәм үзендә әйткәнме, шулай үзендә бетергәнме, шуны хатта язып, төрлечә кешеләрне шыйрыйсың, уртак танышларны очратасың, алар шул хакында сөйли башласа, берсе бер төрле сөйли, берсе бер төрле сөйли, мен әйтәм, яри, хәерлегә булсын, мен нәрсә инде, миңа кирәк, мен ул кем гаепле, кем гаепсез, шундый хәлгә кайсы вакытта кеше уйлый, менә миңа Аллаһ Тәгалә акча бирмәде, байлык бирмәде. Минем фикерем буенча, ул кешене бәлки кайсы вакытта саклап торадыр әле. Әле менә шушы тарафта мин вакытында теге депутатлыкка чыгып киткәч, инде бер кеше бай, ул вакытта ничәнче ел инде әйтәсе килә, 95нче елны, ул вакытта электроника бик кыйммәт нәрсә, хатта шунда 3 бүлмәле фатир, аның бер коттеджы кайдадыр бар, хатны белән ничә ел торып, ул хатны башына менгәнме, шулай аерышырга уйлаган. Шуңа күрә ул миңа әйтә, син менә безнең арабызда теге третейский судья булып, әйберләрне бүлгәндә шул шахид булып, депутат бит син шулай әйтсәң буламы ди. Мен уйлап торам, мен әйтәм, анда бит инде нотариус бар, бер ханым бик яхшы гына, мен беләм аны. Әйдә шуна барып карыйк. Шунда бардык та, тегеләр кул куйды, хатынына бу 3 бүлмәле фатирны калдырды, туп-тулы электроника. Хәзер инде бер кешене хайран калдырмый инде андый мәсәлән күренеш, ул вакытта инде кит инде без ала алмыйбыз, хатта электрониканы, ул әле кыйбат нәрсә, кыйммәтле. Ул имеш 3 бүлмәле фатирны шуны тулы электроника калдырды, үзенә коттеджны алды, шунасын икенче ханым белән тора, аңлаттырды инде шул. Шунда кайтып килгәндә ул соңдан бер вакыт әйткән, алдан мәлле хатынына өенә кергән чак керү алдыннан менә ди
ул вакытта мәсәлән мин 700 мең аладыр хезмәт хакын. 700 меңме? Әйе. Ул әйтәдер, хатын ди ял көнне ди базарга җыйнала ди, миннән ди 1,5 миллион акча сорый һәр чакта ди. Мин азрак бирсәм ди, тавышлана ди, мөнәсәбәтләрне бозырга тырыша ди. Менә шул инде шулай артык ниткән. Кайдан акча алдың дип мин аны сорамадым. Ал үзе сөйләде, ул вакытта КАМАЗлар киләләр ди, Кавказдан кешеләр ди, шул халык ди, аларның акчалары кесәсе тулы ди. Ул ди бер фәлән җитәкче сатмасмы ди. Мин аны җитәкчегә кире биргәч ди, минем кулымда бит нәрсә ди, мин шуңа керәм дә ди, җитәкчегә бер өлешен акчасын бирәм. Ул хатта ди миңа да ди кайсы күпме акча кала, мин шулай байып киттем. Ну байды, ахырында нәтиҗәсендә менә уңышка ирештеме, инде хәерлегә булдымы? Үзегез карагыз инде. Шул байыган шул кайсы нигезендә, нәрсә аркасында шул байып киткән, шуны сөйләде хатта ул миңа. Соңыннан инде кайтып килгәндә хатыны ничектер машина эчендә урамга карап тәрәзәгә ничек без элек бәхетле булдык әле ди. Менә шул мин сүзләре ничектер тирән тәэсир итте, тирән күңелемә кирип калды. Мин шул вакытта уйладым, ул күп сөйләмәгән кеше, кыска гына сөйләде дә куйды. Элек кеше, алар гади яшәгәннәр, тырышканнар, бераз ничектер берләштергән аларны авырлыклар. Әйе, ачлы туклы яшәсә дә, әмма бәхетле яшәгәннәр. Соңыдан инде байып киткәч, акча шире аларның күңелләренә яткач инде, тамырлар җибәргәч инде хатта, булар инде үзара уртак тел таба алмыйча хатта дошманга әйләнеп, аерылышып, кырлышып, шулай икәүдә шулай ни инде күрсәттеләр, икәүдә акчага ваимсызлык булмаганы, ни ваимсыз булмаганлар икәүдә акча яраткач шулай. Берсе әгәр дә акчага битараф ваимсыз булса, ул бәлки әйтер, яри алып китә ки, миңа не кирәк инде шулай дип әйтер, бәлки. Бу икәүдә шул акча яраткач, башта бәлки алар күңел күтәрелеп биргәндер аларын. Менә акча ясыйбыз, байыбыз, бәхетле. Теге татар телендә мәсәлән байлык һәм бәхет ике хәрефкә, алар башта ике хәреф Б да А шул. Инде кеше шуны карый да, бәлки шул, бу бәлки алар бер туганнардыр, байлык белән бәхете. Җәмәгать, алар тик исемдәш, адаш дип әйтәләр татарча. Исемнәре бер булса, адаш дип әйтәләр. Минемчә, алар туган түгел. Хатта бер туган түгел, ике туган да түгел, еракта туган түгел. Алар минемчә дошманнар, алар байлык һәм бәхет. Әле әгәр дә кеше үзен, мәсәлән, байлык ул теге ничек әйтергә инде сезгә, без бит ризыкта төрле ниләр кулланабыз, бурычмы, мәсәлән, тагы нәрсә, тузмы. Алар бит туз бит ул хатта бер агу дип санала, хатта күп ашасаң, шул бурыч та артык. Тагы нәрсә, ниндиләр бар инде әйберләр, хатта теге ризыклар арасында кеше белеп тора. Шунага аны бераз гына куллана. Гел шуны бит менә ошо тәмне дип бит шуны кулланмый бит, гел шуны ашап кына тормый бит ул. Чөнки агуланып китә кеше. Шуңа күрә акча да бәлки мин фикер буенча бераз гына кайсы вакытта кирәк чагында кирәктер, кайсы вакытта ул акча бәлки аның кирәге дә юктыр, кем белә, шундый мизгелләр. Мин аны байлык хакында сөйләгән, миңа комментарийда рәхмәт, алар мине хөрмәт итеп ачуланып язмыйлар. Чөнки мин дә аларны кайсы сүзләрен хупларга риза, кайсы вакытта мин бит аларның тормышын, мизгелләрен белмим, нинди анда мәсәлән үзенчәлекләр бар тормышында. Кемдер бәлки дөрес тә акча анарга шундый бик кирәк вакытыдыр, шундый вакытта уланы акча бәлки бер мизгелдә кешене бәхетле итәдер, хатта кемне кызганычка каршы киресенчә акча дошман итә. Менә шунардан сакланырга кирәк бәлки. Мин аны инде нәрсә дип инде кешегә әйтәсем килми, киңәш итеп. Юк, ул һәр кайсы үзенең ничек саный, үзе дөрес дип шулай яши. Тик әйтәсем килә, ул акыл кирәк. Акыл булса, кеше хатта инде нәрсәсен бездә татарда кызганычка каршы мин онтып торам бер әйтем бар, шул теге иң зур бәхет минемчә, кеше нормасын белеп яшәргә тиеш. Ул акча кайсы вакытта теге кешене исертә торган нәрсә кебек, ул артыгын кабул итсә,
зыян китерә. Біраз вақытында біліп, көпме порциясын қабыл етіп тұрса, ол кіші енді өзін нешек енді өзінің исемінде нешектір енді абыройын түшірмей, тұрмышта да оңғышларға еріше, чөнки ақшалата сынауы ол оңай қатлаулы сынау. Бүтін кішіде аны ол сынауны өте алмай жеңіп өте алмай қызғанышқа қаршы. Шуны истә тотырга кирәк. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау йөрегез.